Шара бәйрәм төсен алды. Мәгариф бүлеге җитәкчесе Лилия Хабибуллина укучыларны 3нче дәрәҗә ГТО значоклары белән бүләкләде. ДАСАФ бүлеге җитәкчесе Айдар Шаймөхәмәтов патриотик тәрбия бирүдә актив катнашканы өчен Рус Шуган мәктәбенең физкультура укытучысы Владимир Лесновны ДАСАФка 95 ел юбилей медале белән бүләкләде. Рус Шуган мәктәбе спорт сөюче укучылары белән танылган. Укучылар мәктәп тарихында яратып өйрәнә. Ярышлар башланганчы укучылар дружинасы рәисе кунакларны Петр Днепровның тормышы белән таныштырды. Я учусь в русско-шуганской школе. Я участвую еще в первый раз на этих соревнованиях, но я очень рада, что попала на них и горжусь своей любимой школой. Ярышта катнашучылар 3 чиккә бүленеп, ятып ату осталыгын күрсәтте. Беренче тапкыр үз көчләрен сынап караучылар да шактый иде. Мен лицей укучысы беренче тапкыр бу ярышларга килдем. Иң беренче булып чыгыш ясадым. Уңышларыбыз әйбәт булыр дип уйлыйм. Мен инде мондый соревнованияларга беренче тапкыр бармыйм инде. Бүтән елларда барган бар. Бик яратып кына йөрим бу соревнованияларга. Мәктәптә өйрәтәләр безне, әзерләп куялар. Бүген дә менә беренче урын алырга килдем. Ату ярышлары 15нче тапкыр уздырыла. Шара ел сайын югары дәрәҗәдә уза. Мәктәп директоры Фирдәүс Фәрхетдинов бәйге җиңүчеләрен бүләкләүдә ярдәм иткән өчен ДАСАФ бүлегенә рәхмәтен җиткерде. Днепров инде үзегез беләсез, ул безнең мәктәпне бетергән Советлар Союзы герое. Аның хәтерен, аның турында белү укучылар өчен һәм аның турында һәр вакытта да безнең истә калсын өчен бу ярышлар узып тора. ДАСАФ ярдәме белән алар бүләкләр алалар, беренче урынны, приз орыннарны алган укучылар һәм һәр вакытта да бу ярышларны көтеп алалар. Быел бәйгедә район мәктәпләреннән 17 команда катнашты. Ярышта катнашучылар саны 50гә якын иде. Киләсе елларда ату ярышларында катнашучылар саны тагын да артыр дип ышанабыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.